Зәки апа, ни хәлләрегез бар? Хәлем яхшы түгел инде, улым. Аны әйтергә дә юк. Сезгә ничә яшь? 99. Апа, менә сез Мәскәүдә дә эшләгән дип әйттеләр журналистлар. Кайда эшләдегез анда? Андамы бен? Бездән баштан мин эшләдем, анысын тыкмыймын. Сугыш 39 елны без Бервой телеп киттек, дүрт кыз авылдан. Башыннан сөйлимен. 21 шахтага тулы артында. Без барысыры киттек тә без. Шулай ук 39 елны безне җыеп алып киттеләр, монтажный поезд, поездда йөрдек. Немец килә, без юл сүтәбез. Немец китә, юл ясыйбыз. Вагонда тордык. Өч ел шулай эшләдем мин. Менә бу өйгә сез кайчан килеп урнаштыгыз? 70 ничәсенче елмы Сәвилә? 73. Шуннан соң инде бу өйдә калдыгыз. Уңайлылыклар юк, әлбәттә. Шушы уңайлылыкларны булдыру өчен шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иттегезме, апа? Иттек, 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 иттек. Отказ килде. Нәрсә дип әйттеләр алар? Сезгә шушы йорт җитеп торыр дип Җитеп әйттеләрме? торыр диделәр. Өегез әйбәт, 34 квадрат метр диделәр. Ә килеп Юешләрдә, карагач, булмады. юешләрдән салкын бәрә. Каян юешләрдән? Өстән, түбәдән су үтәме? Бөтен җирдән, Бөтен угыллардан, җирдән. тәрәзәләрдән. Ана тәрәзәләр күтәрелде, кара тәрәзәләр атып бар. Тәрәзә төпләре бар да күтәрелде. Буш. Төште, буш. Менә сезгә хәзер шушы тылда эшләгән өчен, Бөек Ватан сугышы ветеранының хатыны булган өчен фатир бирәбез дип әйтсәләр, күченер идегезме? Күченәм, ни күченмәскә, балам, монда торырга. Кыш көннәре суык буламы? Суык инде, суык ике ягалар. Икешәр ягалар. Электр белән җылынасыз ахрысы, менә хәзер дә. Менә бу да бар, пич белән дә йоталар. Өшим мин, өшим, өшәүчән, бик өшим, аякларым өши. Сезнең бит әле Салкын алып бетерде. аягыгыз да сынган булган дип ишеттек. Менә менә. Менә менә сынды. Йөри алмыйсызмы? Юк. Уборныйга ышкылып барам, шул уборный, уборныйга. Шунда. Бу өйдән чыга аласызмы соң үзегез? Юк. Юк, какой чыгу. Тележка китерделәр. Тележка китерделәр хәзер. Шушы хәбәрне ишеткәчме? Әйе. Да, үзләре килеп карадылар. Уңайлымы соң тележкада йөрү? Начар түгел инде, улым, что син. Мәдәни җомганың баш мөхәррире китерде күчтәнәч. Аллаһы Тәгаләдән узалмыйсың, мин уйламаган идем. Минем кәфенлекләрем дә тегеп куйган инде бер 20-30 ел. Үләм дип. Бәлки менә шушы 99 яшьлек бәйрәмегезгә сезгә фатир да биреп куярлар әле. Бирергә тиеш инде, бәбкәм, тиеш. Ышанасызмы? Ышанам, Алла теләсә, Алла теләсә. Күченсәгез, нәрсә эшләр идегез ул фатирыгызда? Нәрсә дип хыялланасыз? Укып утырасың, укып, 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 только уку минем. Минем бүтән эшем юк, уку. Нәрсә Тәһарәт укыйсыз? алам да, зәрәт ясыйм да. Укыйм мин, только укыйм. Коръән укыйсызмы? Намаз да укыйм, бөтенесен укыйм. Барысын да укый. Менә бу апа йорт инде бик иске, терәүләрдә тора дип әйттегез. 40 еллап инде терәүләрдә генә тора. Матча төшәдер инде, әгәр дә бу подпоркаларны куймаган булсалар. Аны күршеләр булышып, бергә күтәреп, кагып, Равил абыеңның көченнән килә торган түгел, икенче группа инвалид. Менә шулай азапланып жатабыз. Менә шунда идәнгә ике тас куеп, шул таз уртасына куям табуретканы, әбине як-ягыннан тотып әкрен генә эскәмияләргә ябыштырып, шулай иттереп җуындырабыз. Бернинди условие юк. Печное отопление бит инде, тәрәзәләрдән яңгыр җава башласа су керә. Вот. Газыбыз юк, суыбыз юк, урамнан су ташыйм. Хәзер инде бу тормышта, мондый тормышта яшәмиләр, 21 гасыр бит. И тем более льготасы бар әбинең. Апа, менә бу өстәлдә су торамы, нәрсә ул? Өстәлдә бу эчә торган су инде. Аякларын кайнар сулар белән юа инде ул. Башыннан чәй куярсың. Әйе, аннары соң укый бит төне буена. Укыдымы? Алар бит инде тәһарәт ала. Менә шулай иттереп азапланып утырырга да, тәһарәт алырга да урын юк инде. Азапланып кына, азапланып кына. Кышка дип әзерләдек, улым. Хәзер бит утыннар да бик каты кыйбат.